Birinçiden әйтеп кетем әле. Менә шушы бик зур юбилей бит инде ул үзенә күрә. Мондый юбилейны үткәрергә теләгәннәр иде моннан 100 ел элек, 1000 еллыгын. Рәсми рәвештә кабул ителгән 1000 еллыгын 1922 елда. Әмма күрәсез булгаур заманнар, гражданнар сугышы яңа гына биткән һәм Совет властының хөкүмәтенең дингә карашы бит инде бөтенләй икенче төрле, шуңа күрә ул булмыйча калды. Әмма Казанда бер мәчет салырга өлгерделәр һәм аңа исем дә куштылар 1100 еллык дигән. Хәзердә бар ул Кабанарты мәчете. Менә инде 1100 еллыкны мин шулай киң рәвештә, шул тикле җитди рәвештә үткәреләр дип уйламаган идем, дөресрәге. Бер-ике шундый рәсми чара үткәреләр дә, шуның белән туктар дигән идем, алай булмады. Аллага шөкер. Бөтен дөнья белә, әйтергә кирәк, менә бездә 1100 еллык ислам икәнен. Ул башлап җибәрде менә бу юбилейларның шушы сериясын инде Россия Фәннәр академиясының Шәрыкны өйрәнү институты. Узган елның декабрь айында халыкара конференция үткәрелде. Аннан соң Мәскәүнең Җәмигъ мәчетендә булды. Январь айында быелның. Аннан соң инде башка төбәкләрдә әйтергә кирәк, башка фәнни учреждениеларда. Мин үзем генә менә 13-14 конференциядә катнаштым. Булай караганда, ул бит 1100 еллык белән генә чикләнми ислам тарихы. Ул бездә кабул ителде. Ислам бит ул Алтын Урда чорында да булган, Казан ханлыгы чорында да, аннан соңгы чорларда да һәм хәзерге көндә дә. Шуңа күрә аның өйрәнәсе нәрсәләре күп әле. Бездәге Татарстандагы һәм Россиядагы исламны кайбер моментлар, кайбер проблемалар ачылмыйча кала хәзерге көнгә тикле. Шуңа күрә тарихчылар рәхәтләнеп тотына менә бу эшкә. Мин инде үз күзлегемнән чыгып, археолог күзлегеннән чыгып, бәя бирергә тиеш. Кайчанрак үтеп керә башлаган ислам безгә археология материалларына нигезләнеп. Аннан соң ниндирәк үсеш алган һәм ислам белән бәйләнгән материал, матди, культурны әйтергә кирәк. Тотып карарга буламы хәзерге көндә? Күрергә буламы? Менә шул мәсьәләләргә тукталып китәрмен дип уйлыйм. Ислам бит инде Гарәбстан ярымутравында барлыкка килә. Хәзер Сауд Гарәбстаны Мөхәммәд пәйгамбәребез белән бәйлибез инде аның килеп чыгышын һәм таралышын. Һәм безнең дин әһелләре дә, галимнәре дә шул ислам 7-нче гасырда барлыкка килгән ислам безнең якларга тизрәк таралсын иде. Тизрәк таралгандыр да ул 7-нче гасырда ук дигән фикерне алга сөрәләр. Шулай булса, ничектер күңелгә якынрак менә безнең иң борынгы бабайлар да ислам диненең дин икәнен аңлап алдылар һәм бернинди көчләүсез, ирекле рәвештә кабул иттеләр дип. Бер караганда ушыннан да шулай. Чөнки Гарәбстан бит Гарәб иле, Мөхәммәд пәйгамбәребез яшәгән дәүләт, ул бит сәүдәгәрләр дәүләте әйтергә кирәк. Ул дәүләттә сәүдә нык үскән, шуңа күрә бу дәүләт башка күрше илләр белән гел сәүдә мөнәсәбәтләрендә торган, изоляциядә булмаган. Һәм шуңа күрә әкренләп беренчедән сәүдә юлы белән, икенчедән бераз сугышып алуында без инкар итәргә тиеш түгел, андый нәрсәләр дә булган. Урта Азияга чыгып китәләр алар шул якка инде сугыш белән 7-нче гасырда ук 8-нче гасырның башларына тикле көнбатышка, бу Африкага чыгып, анда Африканың төньяк илләр, Мисыр, Алжир, хәзерге Марокко, шул илләрдә тарала башлый. Пиреней ярымутравына килеп җитә бит. Хәзерге Испанияның көньяк өлеше, Гранада дип йөртелгән ул, Гранада, анда да ислам тарала.
Инде Көнчыгышка карасак, анда Һиндстанга тикле, Кытайга тикле барып җитә. Һәм менә ике якка таралды, шушы ике канат булып ислам дине бер ноктадан һәм хәлифәләрнең күзе төшә инде Кавказ ягына, төньякка. Кавказ халкы, анда бит грузиннар да, дөресрәк аларның бабалары инде, әрмәннәр дә, башка халыклар да бик күп. Хәзер инде тарихтан төшеп югалган халыклар да була. Ул заманнарда төрле кабиләләр. Менә шулар күз алдында тоталар, шуларны күз алдында тоталар. Алар арасында да ислам динен таратырга кирәк дип. Ләкин Кавказ халкы бит ул тау халкы, бик шундый ләбәйке дип кенә тормый, сугыша да белә. Менә шундый сугыш башланып китә. Ул вакытта бит Кавказда, аннан соң Идел буйларына да тарала, күп кенә территорияларны биләп торган дәүләт Хәзәр дәүләте. Хәзәр дәүләтендә болгарлар да була, безнең борынгы бабаларыбыз, әйме. Менә шушы Хәзәрләргә качан үтеп керә башлады икән? Хәзәрләрдә болгарлар да була. Менә шул мәсьәлә бик четерекле, булай логик яктан уйлап караганда, Хәзәрләр белән сугышып кына тормаганнар бит, сәүдә мөнәсәбәтләре дә булган. Менә кайчан ислам дине килеп чыга, шуннан 1-2 дистә еллар үтмәстән, әкренләп менә шулай тарала башлый ул. Тыныч юл белән тарала, әлбәттә, сәүдә юлы белән тарала. Аннан соң инде Урта Азияны яулап алгач, Урта Азияда ислам дине тарала бит, әйме. Хәзәр дәүләте Урта Азия илләре белән бик тыгыз мөнәсәбәттә тора, шул ук сәүдә мөнәсәбәтләре. Менә шулай итеп ике яктан бу Хәзәр дәүләтенә ислам дине килеп керә. Кайчан? Тарихи язмалар буенча 8-нче гасырның урталарына таба. Чөнки менә бу Гарәп Хәзәр сугышлары дидек бит. Ул сугышлар тәмамлана 737 елда. Гарәпләрнең җиңү белән Хәзәрләр җиңелә. Һәм шушы вакытта инде ислам дине кабул ителә Хәзәр илендә, әмма аның таралышы ничегрәк була. Менә безне шул кызыксындыра бит. Күп галимнәр әйтәләр, артык нык таралмагандыр. Менә Хәзәр Каганы, аның баш кешесе Кахан кабул иткән һәм аны уратып алган, аның вәзирләре, аның туганнары, менә шушы бик тар даирәдә генә таралган булгандыр дип уйлыйлар. Хәзер мен нәрсәгә археология китереп җиткерәм. Археология нәрсә сөйлисең? Археология материаллары. Соңгы елларга тикле без белмәйдек, чөнки мөселман зиратлары менә Хәзәрләрнең иң күп таралып утырган урынында, Түбән Иделдә. Әстерхан тирәләре, Дон буйлары, Донның бер кушылдыгы Северский Донец дип йөртелә инде, Төньяк Донец. Ул хәзер Украина территориясендә. Менә шул тирәләрдә археологлар Хәзәр дәүләтен археология яктан өйрәнү өчен күп эшләделәр. Башлыча крепостьләрен казыдылар инде, алар калдырган мәҗүси зиратларын өйрәнделәр, әмма ислам белән бәйле зиратлар юк иде. Шул 80-нче елларда менә 1-2 зират казып карадылар. Әйме, мөселман зираты булып чыкты ул. Мөселман зираты, әмма ул зираттагы кумыйлары мөселманча инде. Кыйблага каратып, үзебез хәзерге татарларча күмә шулай. Мөселман зиратында бит әйберләре юк. Археологлар өчен әйбер кирәк, аның датасын билгеләр өчен, кайчан күмелгән. Менә шул мәсьәлә озак кына ачыклана алмыйча торды, һәм ул мөселман зиратларын Алтын Урда чорындагы, Алтын Урда чоры белән бәйләделәр археологлар. Ничек инде шулай тиз генә ислам дине таралсын да, әле Идел булгарында да бит 10-нчы гасырда гына кабул ителә, шундый караш таралган иде, әйме.
Шуңа күрә бу Алтын Урда чорына караган мөселман зиратларыдыр. Әмма мөселман зиратлары бер-ике бөртек кенә булып чыкмады. Хәзер 2 дистәдән артык кызыксына башладылар. 90-нчы елларда да казыдылар, 2000-нчы ел башларында да казыдылар ул зиратларны һәм ачыкладылар. Мөселман зиратларының, мөселман каберләренең кайберләре соңгырак корылмалар белән җимерелгән. Ә ул соңгырак корылмалар 12-13 гасырлар Алтын Урда чорына караган. Ягъни кайсы каберлек җимертелгән, ул 12-нче гасырга тикле булып чыга. 12-нче гасырда ул каберлек булса, әле аны җимермичә тоталар, тагын да борынгырак булырга мөмкин. Менә шулай итеп, әкренәп бу каберләрнең датасы ачыклана башлады. Хәзер инде 9-нчы гасырга килеп төштеләр. Менә шушы 20 зират бар дидем бит. Аларның барысы да барлыкка килгән 9-нчы гасырга. 9-нчы гасырда. Хәзер мен уйлыйм, язма чыганакларга таянып бусы. Теге Кахан кабул итте ислам динен 8-нче гасыр урталарында, 737 елда әйтергә кирәк. Дидек бит инде, әйме? Әмма шундый нәрсә булып ала. Ислам дине урынына рәсми дин буларак, дәүләтнең рәсми дине буларак Яһуди дине килә. 8-нче гасырның ахырында, 9-нчы гасыр башында. Абадия, Булан дигән каханнар идарә иткән чорда. Менә шушы дин кабул ителгәч, 8-нче гасыр уртасыннан башлап, 8-нче гасыр ахырына тикле күп тә вакыт үтмәгән бит әле. Шушы Яһуди динен кабул иткәннән соң, болгарлар баш күтәрә. Риза булмыйча шушы динне кабул иткәнгә. Демәк, нәрсә килеп чыга? Гади халык баш күтәргән икән, яңа дингә, Яһуди диненә каршы. Демәк, алар ислам динендә булганнар. Әле без күрәсең, менә шул ислам динендә булган гади халыкның каберләрен табагына алмыйбыз. Ягъни шундый нәрсә килеп чыга. Чыннан да ислам пәйгамбәр Мөхәммәд пәйгамбәребез заманыннан артык күп тә вакыт үтмәгән бит. Инде нык кына таралган икән. Хәзерге Россия территориясендә таралу күрәсең 8-нче гасырда булган. Яхшы гына таралу. Хәзер шушы баш күтәрделәр дидем бит, риза булмыйча. Ул халыкның бер өлеше, болгарларның бер өлеше Урта Иделгә күчеп китә. Урта Иделгә күчеп китә һәм безнең иң борынгы болгарлар, менә безнең Татарстан территориясендә, Ульяновск, Самара өлкәсендәге истәлекләргә таянып әйтәм инде мин, иң борынгылары аларның карый 8-нче гасыр ахырына. 8-нче гасыр түгел, 7-нче гасыр ахырына. Кара, 7-нче гасыр ахыры, 8-нче гасыр башы. Әле безнең бит хазарларга тикле дәүләт була. Кубрат ханның бөек болгар дәүләте. Хәзерләр аны җимергәч, иң беренче болгарлар шунда күчеп китә. Икенче тапкыр менә бу Яһуди динен кабул иткәннән соң күчеп китәләр. Аларның зиратлары сакланып калган бит. Бар менә әйттем бит, Ульяновск өлкәсендә һәм Самар территориясендә, әйме, Самар өлкәсе территориясендә. Аларның казылар күбесе аларның әлбәттә мәҗүси йоласы буенча күмелгән. Бик күп бизәнү әйберләре, башка төрле сугыш коралы, мәсәлән, ирләрнең каберләрендә табыла. Әмма ләкин соңгы вакытта игътибар итә башладылар шул ук Самар һәм Ульян археологлары. Алар арасында бөтенләй әйберсез, инвентарьсыз каберлекләр дә бар. Башта аларны уйлаганнар иде, заманнар төрлечә була бит. Менә бу
яхшы, сыйфатлы, бай әйберләр белән күмелгән каберләрне казып китәләр, талап китәләр әйберләр өчен. Алтын, көмеш бизән әйберләр дә бар анда. Әйме, менә шул таланган каберлекләр генә дип уйлаганнар иде элек. Хәзер икенчерәк төрле карый башладылар. Юк, таланган булса, аларның скелетлары да таралып беткән булыр иде, матур гына ятмас иде. Буларның скелетлары әйбәт, значит, бу таланмаган. Әйбер генә юк. Ни өчен әйбер юк? Чөнки алар мөселман йоласы буенча күмелгән булырга мөмкин. Карыйлар ориентацияны кайсы якка карый башлары белән кыйблага. Менә шулай итеп әйткән идем, Донда таптылар 9-нчы гасырга караган каберлекләр һәм нидә? Безнең күршеләрдә таптылар, хәтта дөрес алар 8-нчы гасырның ахыры 9-нчы гасыр белән күбесенчә даталыйлар. Күмелгән күмүчәрен инде күм вакытын. Әмма шул вакытта 8-нчы гасырда бардыр монда дип. Әйбер булмагач әйтүгә генә әйтеп булмый. Мин дә әйтәм бит, Дон буенда да 9-нчы гасыр белән билгелеләр. 8-нчы гасыр каберлекләрдә булырга мөмкин алар арасында. Әйбер булмагач түгел генә даталап булмый. Һәм монда да шул ук нәрсә. Шуңа күрә кем әйтә, менә иң борынгы болгарлар арасында безнең Россиядә ислам дине 8-нчы гасырда тарала башлый диләр икән. Бу мимча археология материаллары белән дә раслана торган нәрсә. Хәзер тагын да безгә якынрак 9-нчы, 10-нчы гасырларга карыйк. Менә бу илгәрге болгарлар дип йөртәбез без. Идел болгары дигән дәүләт барлыкка килгәнче яшәгән халыклар гына инде болгарларны. Аларның 8-нчы гасырның 2-нчы яртысы, 9-нчы гасырның 1-нче яртысына, хәтта 10-нчы гасыр башларына карый торган зиратлары да бар. Менә Олы Тархан зираты, аннан соң Танкеевка бигрәк тә. Танкеевка авылы, ул Болгардан 20 километр ераклыкта гына. Шул ук Спас районында. Менә шул Танкеевка миңа кызык тоела. Ул бик зур зират, анда 5-6 мең кеше күмелгән. Европада андый зиратлар бик сирәк. Шуларның иң зурысы әйтергә кирәк, безнең Россиядә һәр хәлдә шушыга карый торганнар арасында иң зурысы менә безнең Танкеевка зираты. 1200 өйрәнелде шуларның. 1200. Калган турып торсын дибез инде, әмма кызыксынучылар бар. Кайбер чакта барып казыйлар. Менә Болгариядән килгән археологлар кызыксына, хәтта Венгриядән килгән археологлар, чөнки венгер археологлары анда шул үзләренең борынгы балаларының да эзләрен таба. Венгерлар дан калган әйберләр күп. Алар болгар булганнардыр инде, ләкин венгерлар арша кергән әйберләр табыла бу зиратта. Менә шул зиратта бер өлешендә мөселман каберләре бар. Алар казылды. Инде 70-80 елларда казылган иде. Аларны, ул каберләрне 10-нчы гасыр белән даталадылар. Мин уйлыйм, менә шул әле бит ислам дине рәсми рәвештә кабул ителмәгән, әкренләп үтеп керә, һәм болгарларның бер өлеше ислам динен тоткан, икенче өлеше мәҗүсилектә калган. Әмма аларның зиратлары бер булган. Шул башлыча анда шул мәҗүси болгарлар күмелгән, зиратның бер почмагын инде мөселманнар өчен бүлеп куйганнар. Һәрхәлдә бу да ислам диненең археологик яктан чагылышын әйтәм инде. 922 елга тикле элегрәк тә булганлыгын раслый фактлар. Безнең Алмыш дип йөртәбез инде халык арасында шулай таралган бит. Алмыш хан
birinci хан безнең. Аның бит чын исеме, мөселман исеме Җафар ибн Абдаллах. Абдулла улы Җафар. Ул бит 922 елга кадәр ала ул исемне. Һәр хәлдә 902 елда менә бу рәсми кабул ителүгә 20 ел элегрәк, ителүдән 20 ел элегрәк акча суга башлый. Акча да аның исемнәре. Менә шулай итеп, инде 10-нчы гасырның башында ук күп кенә болгарлар ислам динендә булганнар. Ислам динендә булганнар һәм 922 елда Ибн Фатлан гомумән муктадир хәлифә илчелеге килгәч монда, Ибн Фатлан да була бит инде. Аларга эш калмый формасында әйтмәкче булам инде. Инде күбесе ислам динен тоталар монда рәсми рәвештә генә. Безнең Җафар ибн Абдаллахка шул гына кирәк бит. Безнең Болгар дәүләтен, мөселман дәүләтен рәсми рәвештә Багдад хәлифәлеге расласын. Мөселман дәүләте рәвешендә. Шушы мөселманнар цивилизациясына кирик без формасында. Аның үзенең башка теләкләре дә була бит. Ул бераз акча да җибәрегез ди. Акча да җибәрегез. Мәчет салырга ди. Мәчете булайында аның. Ибн Фатлан бит мәчет күрә. Мәчеттә азан укыйлар. Дөрес укымыйлар, менә шулай укырга кирәк дип өйрәтә бит ул аларны. Мәчет була. Әмма тагында зуррак, тагында шундый күркәмрәк мәчет салдырасы килгәндер инде безнең Болгар патшасының. Беренчедән, икенчедән Болгар патшасы ул вакытта бит алмыш Җафарны әйтәм инде мин. Хәзәр каһаннан, Хәзәр патшасыннан бәйле була. Шул бәйлекне җәр өчен киләчәктә бер сугышларда булырга мөмкин. Аңа крепость төзергә кирәк. Яхшы крепость. Менә шул крепостьне төзү өчен акча сорый инде. Дөрес, ул акчаны алып килмиләр, төрле сәбәпләр аркасында 4000 дирһәм. Ана Ибн Фатлан әйтә инде, ханым, падишаһым, сен бит күреп торам, алтын көмешең бик күп, үзеңдә төзи аласың ул каланы формасында әйтә инде. Әлбәттә, минем алтын көмешләрем күп ди. Мин Багдад хәлифәсеннән ризалыгын гына сорадым инде. Аның хәйр фатихасы белән төзелгән мәчет һәм калгы кала булсын дип кенә әйткән идем ди. Һәм шушы сөйләшүдән соң бер-ике атна үткәндер инде анда вакыт. Ибн Фатлан яза бит үзе. Шуның белән очраштык, монда бардык, тегендә бардык ди. Бәрәнҗәрләр белән очраша. Анда үзем бераз мактабрак күрсәтә инде. Бәрәнҗәрләрнең 500 гаиләсе бар. Анда аларның инде мәчетләре бар ди. Ләкин шулар арасыннан бер кешене, бер гаиләне мин ди ислам диненә күндердем ди. Калганнары инде димәк мөселман диндән була алар. Менә шундый нәрсәләр булып ала, танышу. Болгар дәүләте белән танышу. Аннан соң алмыш яңадан җыя үзенең бәкләрен, аңа буйсынган бәкләрне, һәм алар китәләр көнчыгышка таба юл алалар. Һәм булса инде Фараз. Фараз булса да нигезле барыбер көнчыгышка киткән булырга тиешләр. Җаушыр елгасына килеп чыгалар. Җаушырны географлар да, тарихчылар да, без дә археологлар Кече Ширмешән елгасы белән тәңгәлләштерәбез. Кече Ширмешән елгасында алар килеп туктыйлар һәм 2 айлап торалар. Ибн Фатлан шулай яза. Без анда 2 айга тукталдык ди. Һәм шунда аның язмалары изелә. Аның бит язмалары тулысынча сакланмаган. Һәм безгә уйларга, фараз кылырга гына кала инде. Нәрсә эшлиләр соң алар? Менә хәзер без археологиягә килеп терәлдек яңадан. Чөнки Альфред Хасанович Халиков әле 1970 елларда ук Биләр шәһәрен шул чорда казый башлый бит инде ул. Мин дә 69 елдан башлап шунда килеп кушылдым инде әле студент
вакытларынан ук. Ул безгә әйтә иде, һәм язып та чыкты ул аның турында 1972 елда. Теге Болгармы, Биләрме, иң беренче башкала булган дигән мәкаләдә инде. 922 елда төзелә башларга мөмкин Биләр дип. Мин соңыннан инде 90-нчы елларда яза башладым, менә шушы темага курыкмыйча, бераз инде тарих фәннәре кандидаты булгач, инде шангач, үземнең остазымның сүзләренә, аның концепциясына аны тагын да үстереп, менә шушы моментларны мин яхшы гына өйрәндем. Ул чыннан да шулай булырга мөмкин дип. Беренче тапкыр мин Биләрнең игътибар иттем планына, планировкасына. Ничегрәк? Ике өлештән тора, аны барыбыз да белә инде, мин сөйләм аның турында. Ичке шәһәр һәм тышкы шәһәр, әймән. Тышкы шәһәр. Бу каян килеп чыккан мондый планировка? Ике төрле фараз инде ансында бар. Юктан гына булай төзелә башламыйлар. Чөнки күчмә халыклар өчен бик характерлы нәрсә икән ул. Күрән дип йөртелә. Күчмә халыклар берәр җиргә тукталып, озакка тукталсалар, алар иң башта зур йортыны куялар уртага һәм аны уратып алалар башка йортлар белән. Гади халыкның йортсы белән. Аннан соң тагын бер тапкыр уратып алалар. Менә бу ичке йортыны, ичке түгәрәкне тагын бер түгәрәк белән уратып алалар. Ягъни яхшырак куркынычсызлык тудыру өчен инде үзләренең патшасына, идарәчесенә. Шундый нәрсә. Аннан соң бит якынча шушы чордагы тагын да борынгырак, әле безнең Дунай болгарлары бар бит, безнең тугандашлар. Дунай болгарларының беренче башкаласы Плиска, икенче башкаласы Преслав. Шулай ук ичке шәһәрдән һәм тышкы шәһәрдән тора. Менә бу очраклы түгелдер дип уйлыйм мин. Әмма тагын бер фараз бар. Безнең бит Багдад илчелеге тарафыннан төзелә башланды Биләр шәһәр дип әйтәбез инде. Хәзер минем игътибар төште, күзем төште Багдадның 8-нче гасырлардагы планына, планировкасына. Ул шулай ук ичке шәһәрдән һәм тышкы шәһәрдән тора. Ул бигрәк тә матур, төп түгәрәк ичке шәһәр, төп түгәрәк тышкы шәһәр. Шуннан чыккан төзүчеләр килә бит инде Багдад илчелеге белән. Ул бит Җафар ибн Абдаллахны әйтәм, Алмушны әйтәм, хатында бит ул теге ислам кануннарын яхшы белүче факихлар, галимнәр генә сорамый, шуларны җибәрегез безгә ислам кануннарына өйрәтергә, тәртипләренә өйрәтергә дип. Ул төзүчеләр дә сорый. Ана мәчет төзергә кирәк, менә шушы калканы, каланы төзергә кирәк. Һәм алар белән бераз күпмедер ансы билгеле түгел, төзүчеләр дә килә. Һәм ул төзүчеләр менә бу Биләр каласын төзә башлаганда, әлбәттә, үзләренең күз алдында тотканнар Багдадның планировкасын. Багдадның планировкасын. Менә мондый фаразда теге яшәргә хокуклы дип саныйм инде мин. Яшәргә хокуклы. Ярый. Төзеп куйдылар, кала төзүне башлыйлар бит инде ныгытмалардан. Беренче ныгытма барлыкка килә, икенче ныгытма барлыкка килә. Кем безнең патша Алмуш Җафар бик күп халыкны җыган иде бит. Халыкны җыйды. Ирләр инде алар төзүчеләр. Алар баллар өеп менә бу ныгытманы төзи башлыйлар. Һәм Багдад илчелеге составындагы архитекторлар әйтергә кирәк, остазлар, алар мәчет төзи башлыйлар. Менә Биләр мәчетен күпләрбез белә инде. Күрүчеләр, килүчеләр күп, әмма ул бит менә хәзерге
күзектән караганда ике өлештән тора. Аның берсе таш өлеш, колонна калдыклары, 1 метр чамасы читтәрәк, бу төп мәчеттән аерым тора, манара. Һәм икенче якта урнашкан мәчетнең агач өлеше. Ул шулай ук күләме ягыннан, мәйдан ягыннан зур. Агач өлешеннән менә бу фундамент нигезе генә сакланып калган инде. Нигезгә субайлар сугып, шунда утыртканнар, фундаментны шулай ясаганнар. Альфред Хасанович булай уйлый иде башта. Менә бу Ибн Фатлан чорында, ягъни 922 ел конкрет алганда инде, шушы агач мәчет өлеше генә булган. Шуны салганнар. Һәм бераздан соң биләрдә халык күбәя, мөселманнар саны күбәя, халык монда гына сыймый. Инде шушы агач мәчеткә терәтеп диярлек, таштан яңа мәчет салып куялар. Менә шушындый фикерне ул 1970 елларда әйткән иде һәм мәкаләсендә бастырып та чыгарды. Хәзер без уйлый казу белән генә, беренче мәкалә бастыру белән генә эш бетми бит. Һаман уйланып йөрисең, әйме. Менә бу агач өлеше мәчетнең безгә тынгы бирми. Мин әйтәм, Багдадтан килгән төзүчеләр вряд ли, язучыбыз әйтмешли, агач мәчет төзүдән башлаганнардыр эшне. Алар бит агач белән эш итә белми. Багдад якларында бит агач юк әйтергә кирәк. Анда бүтән биналар я таштан, я кирпичтән, башлыча кирпичтән. Шуңа күрә бу агач өлеше тагын да борынгырак түгел микән? Ислам диненең 922 елга тикле безнең тирәләргә үтеп кергәнен без әйткән идек инде. Һәм Альфред Хасанович заманында, менә шушы 90-нчы елларда, 92-нче елда бер мәкалә бастырды, тагын икенчерәк төрле фикергә килде инде. Менә бу агач мәчет ихтимал инде 9-нчы гасырда ук булгандыр. 9-нчы гасырның ахырларында, ягъни 922 елга тикле. Һәм чыннан да мин дә булыштым, казыганда бит төрле әйберләр килеп чыга. Ул әйберләр арасында 10-нчы гасырдан да борынгыраклары юкмы? Анда әйберләр табылды. Кайбер бизәү әйберләр дә бар алар арасында, керамикада һәм укышлар да бар. Күрәсең, биләргә нигез элегрәк салынган булгандыр. Ул шәһәр рәвешендә түгел, анда кеше яшәгәндер. Әйтергә кирәк, Мәскәүдә бар бит, ГИМ дип йөртелә, Государственный исторический музей, тарих музее. Ул тарих музеенда инде 19-нчы гасырда ук биләрдән җыелган кайбер табылдыклар саклана. Алар арасында да 9-нчы гасырга карый торган әйберләр бар. Демәк, алар бит юктан килеп чыкмаган. Демәк, 10-нчы гасырда ук, 9-нчы гасырда ук бу тирәдә соңыннан биләр шәһәре барлыкка киләчәк урында кешеләр яшәгән. Һәм алар шушы мәчетне салып та куйганнар. Инде 922 елда шушы мәчетне дәвам итеп әйтергә кирәк, яңа мәчет төзеп куйганнар, анысы инде таштан салынган булган. Менә таштан салынган мәчет чыннан да 922 елда салынгандыр, тегесе элегрәк салынгандыр. Безнең бик яхшы бер археолог һәм архитектор бар, Эмма Давыдовна Зелевинская, ул Мәскәүдә, Мәскәү археологы. Ул махсус өйрәнде менә шушы ике өлешен мәчетнең. Һәм әйтә,
алар müstakil рәвештә яшәгәннәр ниндидер бер чорда. Müstakil рәвештә башта агач мәчет, аннан соң таш мәчет булган. Ягъни менә бу фикер башка галимнәр тарафыннан да раслана. Нәкъ менә шушы елда төзелгәнме соң бу дигәнен мин тагын бер табылдыклар белән әйтергә кирәк, археологик материаллар белән раслап куйдым. Студент елларында ук. Аннан соң дәвам иттем үз эшемне инде соңыннанрак та профессионал археолог буларак та дәвам иттем. Шушы мәчет тирәсендә казу эшләре алып бардым мин. Һәм бик кызыклы ике башка мәчеттән ераграк раскопларда тагын ике торак урын таптык, йорт урыны таптык. Алар Болгар йортларына ошамаган. Бүтүндә болгарлар бит төзегәннәр йортны инде агачтан. Агач бүрәнәләрдән, менә хәзерге кебек. Агач бүрәнәләрдән. Чөнки агач урман якында гына. Таштан, кирпичтән гади кеше төземе инде, әйме. Без патша сараен тапмаган әле менә соңгы вакытта шуның өстендә эшлибез без. Болгар патшасының сараен миләрдә кайбер ниләр бар, күзәтүләр бар. Аны казый башларга гына кирәк, аның өчен акча кирәк. Менә шушы мин тапкан йорт, минем раскопта килеп чыккан йортлар инде. Алар ничек дип йөртелә? Каркасный глинобитный, русча әйткәндә. Каркаслары аларның читән ясап куйганнар. Һәм ике яктан балчык белән салганнар. Монда йорт безнең өчен характерлы түгел, безнең як өчен. Алар Урта Азия өчен, якын көнчыгыш өчен характерлы. Гади йортлар шулай төзелгән анда. Аларны да түгел. Шушы йортларның ичендә һәм ишек алдында тандырлар. Тандыр Кавказда бар, Урта Азияда бар, һәм ана шул Ирак көнчыгышта бар. Һәм димәк, менә шул Ирактан килгән безнең Ибн Фатлан илчелеге белән, Ибн Фатлан илчелеге дип йөртәм инде мин, чөнки аның кишен рәсми җитәкчесе бу илчелекнең Ар-Расси. Аны Ибн Фатлан әйтергә кирәк, бер генә тапкыр телгә ала да, бүтән телгә дә алмый. Ул һаман үзе шулай инде үзе яза бит. Отчетны шушы эшләр турында. Менә шул Ибн Фатлан ягыннан, Багдадтан килгән төзүчеләр торгандыр менә шушы йортларда дигән фикергә киләм мин. Алар кашан тора? Алар менә шушы заманда 922 елда. Аннан соң нигез салалар да алар мәчетнең әлбәттә төзелеп җиткән көткәннәрдер дип әйтә алмыйм. Кайберләре калса көткән булырга да мөмкин, әмма экспедиция инде кайбер чакта экспедиция дип йөртәләр менә шушы илчелекне. Ибн Фатлан илчелеге инде көзгә таба Болгар иленнән үзләренә кире кайтып китә. Менә шушындый нәрсәләр археологик яктан әйтергә кирәк. Беренчедән, археология нинди фаразларга төгәллек кертә. Менә шул 8-9 гасырларга караган мөселман зиратлары бар. Демәк, мөселман безнең болгарларның ислам дине кабул итүе 10 гасырга түгел, тагын да борынгырак чорларга карый һәм язма чыганакларны раслый. Язма чыганакларда әйтелгән сүзләрне раслый. Икенчедән, менә күрәсең, биләрнең төзелә башлауы һәм андагы иң беренче корылма булып мәчетнең төзелүе дә шушы Ибн Фатлан Багдад илчелеге белән бәйледер кебек тоела безгә. Башка төрле материаллары юк. Ибн Фатланның эзләре хәзерге Болгарда сакланмаган. Хәзерге Болгар Ибн Фатланда әйтергә кирәк, телгә дә алынмый. Телгә алынмый. Болгар дигән сүз юк анда, Ибн Фатланда. Күрәсең, ул вакытта әле ул бик кечкенә
поселение, авыл булгандыр дип уйлыйбыз без. Башка төрле фаразлар да бар. Теге гади халыкның башын бутамас өчен без инде әйтәбез, ул рәсми өләштерелгән әйтергә кирәк. Теге галимнәр арасында да таралган фикер, гади халык арасында таралган фикер. Ислам динен рәсми рәвештә кабул итү нәкъ менә хәзерге Болгар җирлегендә булган. Артык моңа әйтергә ярамый. Башка төрле фикерләр әйтергә кирәк түгел. Андый фикерләр килеп чыга, кайбер чакта элегрәк менә быел андый сүзне ишеткән булмады. Биләрнең үзендә кабул иткәннәрдер андый. Биләрнең үзендә түгел. Яңадан Ибн Фатланга әйләнеп кайтсак, ул бит менә шул исламның кабул иткәннән соң әйттем бит, танышып йөриләр алар бераз. Ул бит яза Идел елгасы менә шул патшаның ставкасыннан, аның торган җиреннән бер фәрсах ераклыкта, 6-7 километр килеп чыга хәзерге үлчәү берәмлегендә. Ягъни бу Болгар җирлегенә туры килә. Болгар җирлегенә туры килә, биләргә түгел. Ислам динен кабул иткәннән соң менә монда килеп, ул үзенең башкаласын һәм башкалада инде җәмигъ мәчетне монда салырга мөмкин. Менә ансына мин ышанам һәм шушы фикердә мин. Шушы фикердә.